Хәерле иртә, туры эфирдә Татарстан яңалыклары, студияда Гөлназ Ибрахимова, безнең бүгенге чыгарылышта. Уңайлы шәһәр мөхитен формулаштыру федераль программасы эшли. Алабугада Георгия паркын төзекләндерәләр. Соңгы тукталыш ни өчен Бөгелмәдә җәмәгать транспорты йөрми башлаган. Мәдәният йортларында, театрларда, концерт һәм күргәзмә залларында нинди тамашалар көтелә. Мәдәни ярдәмче дигән яңа сәхифә тәкъдим итәбез. Халык санын исәпкә алучылар бүгеннән өйләргә йөри башлый. Исегезгә төшерәбез, җомга көнне Россиядә бөтен Россия халык санын алу башланды. Мәгълүматларны дәүләт хезмәтләре порталы аша кертергә, исәпкә алучыны өйдә каршыларга яисә халык санын алу үзәкләренә мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Халык санын исәпкә алучылар өйләргә кичке 9-га кадәр йөри. Җан исәп алучыларның таныклыгы бөтен Россия халык санын алу символикасы төшерелгән махсус киеме булырга тиеш. Соңгы тукталыш тик җырдагыча түгел, әшин барлыкта. Бөгелмәдә җәмәгать транспорты туктап калган, пассажирлар йөртүче предприятие белгенлеккә чыккан. Ни өчен низаклы проблеманы хәбәрчебез дә өйрәнде. В городе ни одного автобуса не осталось. Все здесь. Бөгелмәдәге бердән-бер автопаркта моңсу күренеш. Ул металл ватыкларын эшкәртү заводына охшап калган. Иске ватык автобуслар байтак биредә. Шәһәр халкына хезмәт күрсәткән иске пас автобуслары инде 2 атна маршрутларда күренмәй. Күпләр эшкә яки укырга җәяүгә мәҗбүр. Кошмар, мы в такую даль пешком ходим. А на чем на работу добираться? 83 мең кешелек шәһәр җәмәгать транспортыннан башка яши. Озак вакытлар тарифларны үзгәртмәгән бердән-бер Минаев индивидуаль предприятиесе белгенлеккә төшкән. 18 автобустан торган автопарк белән күзәтчелек ведомствосы да кызыксынган. Прокурор тикшерү барышында пассажирлар йөртүче барлык автобусларга да ЮХИДИ рөхсәтеннән башка газ баллонлы җиһазлар урнаштырылуы ачыкланган. Транспорт чараларын шушы рәвешле эксплуатацияләү тыела, чөнки пассажирларның гомеренә һәм сәламәтлегенә куркыныч яный. Нәтиҗәдә Бөгелмә районы башкарма комитеты транспорт оешмасы белән килешүне вакытыннан алда өзгән. Хәзер район хакимияте башка пассажирлар йөртүчеләрне эзли. Әлегә гаризалар кермәгән. Халыкка кайчанга кадәр җәяүгә туры килер. Бу сорауда ачык килеш кала. Фәнис Мөхәммәтов, Айнур Вәлиәхмәтов, Татарстан яңалыклары, Бөгелмә шәһәре. Казан кооператив институтының татар мәдәнияте үзәге безнең кавым дигән татар мәдәнияте үзәкләренең 2нче онлайн фестивален уздырды. Татарстанда туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышланган әлеге бәйгенең нәтиҗәләре билгеле. Тулырак Фәннур Хәсәнов видеоязмасында. Фестивальдә катнашучылар үз эшләрен бары тик видеоязмада җибәрделәр. Хронометраж 5 минуттан һәм басма хезмәт 5 биттән дә артмаска тиеш иде һәм 4 юнәлештә оештырылды. Кем ул татар? Танылган татар сәүдәгәрләре, кооператорлары турында очерк мәкалә. Татар халкының гырыф-гадәтләре, уку йортларында татар музейларының, шулай ук татар мәдәнияты үзәкләренең эшчәнлеге, татар халкының милли ашлары һәм кунаклар кабул итү культурасы темаларына хезмәтләр кабул ителде. Мәдәни үзәк. Үзәк сүзе инде ул үзәк сүзе. Ул туплаучы, ул барлаучы, ул барсында сафларга төзүче һәм озактан сыйфат билгесенә чыгаручыдыр. Шуңа күрә менә шушы бөтен татар дөньясын бергә шушы мәйданга туплау Флюр ханым тарафыннан, Алсу ханым тарафыннан кооператив директоры. Ул бик зур зауыклы, мәртәбәле эш һәм моны методологик пособие буларак, әзбәп буларак бөтен татар дөньясына таратырга кирәк. Менә бу үзәктәге һәрбер әйбергә килеп тотынсаң, монда татарның мәдәнияте, затлыгы, борынгы тарихы, аң белемгә омтылышы ярылып ята. Бу проектны тирәннән өйрәнергә кирәк һәм татар дөньясына таратырга кирәк. Бик уңышлы проект.
Безнең кавым татар мәдәнияты үзәкләре онлайн фестында катнашкан 72 авторга дипломнар һәм Назым Исмәгыйлев иҗат иткән авторның имзасы белән Габдулла Тукай портреты бүләк ителде. Фестивальгә килгән язмалар җыентыкка кертелеп бастырылачак. Эшләр Берләшкән Гарәп Әмирлекләреннән, Төркиядән, Англиядән, Казакъстаннан, Россия төбәкләре, Новокузнецк, Томск калаларыннан, Башкортстан, Татарстан районнарыннан һәм Казан каласыннан. Безнең төп максатыбыз менә телне әйтик, гореф-гадәтләребезне, тәрбияне яшь буынга без аларны тәрбия бирсәк, күрсәтә белсәк, без шул вакытта уңышка ирешәбез дип уйлыйм мин. Чөнки бу юнәлештә татар мәдәнияте үзәкләренең зур роль уйный. Әйтеп бетерерсез роль уйный. Ә инде безнең Казан кооператив институтының татар мәдәният үзәге бу уңайдан тәҗрибә уртаклашырдай мәйдан булып тора. Менә бу татар мәдәниятләре үзәкләрен институтларда булдырсак, әйтик, менә студентлар безнең керәләр. Алар бүген аны карыйлар. Монда татар сәүдәгәрләре эленеп тора. Татар сәүдәгәрләренең музее эшләп тора. Ул бит аларга тәрбия бирәчәк. Килер бер көн, бәлки, без инде булмабыз. Менә шул безнең студентларыбыз, алар бәлки киләчәктә татар меценатлары дәрәҗәсенә килерләр дигән максат безнең бар. Фестивальгә үз эшләрен җирле мөхтәриятләр, татар мәдәният үзәкләре, музейлар, мәктәп, мәдрәсәләр, балалар бакчалары, китапханәләр, мәдәният йортлары, ансамбльләр, масса күләм мәгълүмат чаралары җибәргән иде. Фестиваль төрле буын вәкилләрен, төрле һөнәр ияләрен берләштерә. Сабыйлар, укучылар, студентлар, кооператорлар, эшкуарлар, төрле өлкәдә эшләүче җитәкчеләр катнашты. Һәрбер катнашучыга үзенең хезмәтенә лаеклы урын бирелде. Кичә Габдулла Тукайыбызның туган теле белән тәмамланды. Фәннур Хәсәнов, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Хөрмәтле телевизор караучылар, игътибарыгызга мәдәни ярдәмче дип аталган яңа сәхифә тәкъдим итәбез. Һәр дүшәмбе агымдагы атнада республикабыз мәдәният оешмаларында уздырылучы спектакль, күргәзмә, концерт һәм башка мәдәни чаралар турында ул хәбәр биреп барырбыз. Сүзне хезмәттәшем Идел Кыямовка бирәм. 20 октябрь көндезгі сәгать 11-дә Әкият Татар дәүләт курчак театрында нәни дусларыбызны көтәләр. Анда Габдулла Тукайның Кәҗә белән Сарык әкияте тәкъдим ителә. Габдулла Кариев исемендәге Казан Татар дәүләт яшь тамашачы театрында 22-нче, 23-нче һәм 24-нче октябрь көнне Сөннәтче бабай дип аталган премьера. Куючы режиссер Россиянең атказанган артисты, Татарстанның атказанган сәнгать эшлеклесе Ринат Әюпов. Спектакльнең нигезен татар язучысы һәм публицист Гаяз Исхакыйның әсәрләре тәшкил итә. Оригиналь куелышның авторлары Булат Минкин һәм Ландыш Әбүдарова. Сюжетның үзәгендә беренче карашка авыл кешеләренең гади тормышы. Менә шушы гадилек артында бәһәсез бүләк, сүзләр белән дәвалау, яхшыга өмет бүләк итә белү сыйган. Спектакль герое яшь буынга үз гомере буена саклап калган традицияләрне һәм кыйммәтләрне тапшырырга омтыла. 23 октябрь көнне Туфан Миңнуллин исемендәге Түбән Кама Татар дәүләт драма театрында күренекле татар драматургы Туфан Миңнуллин әсәре буенча куелган «Шулай булды шул» дип аталган спектакль күрсәтелә. Шулай ук 23 октябрь көнне Баталов исемендәге Бөгелмә дәүләт рус драма театрында тамашачыга «Номер с фруктами» дип аталган комедия тәкъдим ителә. Ә хәзер концертлар турында. 21 октябрь көнне Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясе сәхнәсендә танго һәм Латин Америкасы музыкасының иң талантлы җырчыларының берсе, Бархат лирик бас-баритон тавышлы, Романсиада конкурсы лауреаты Дмитрий Рибейро Феррейра дәүләт халык уен кораллары оркестры белән чыгыш ясый. Оркестрның сәнгать җитәкчесе Россиянең халык артисты профессор Анатолий Шутиков. Концертны Пушкин картасы программасы буенча карарга була. 2022 елда Россиядә джазның 100 еллыгы билгеләп үтелә. Әгәр сез бу музыкаль юнәлештә күбрәк өйрәнәсегез һәм балаларыгызны аңа җәлеп итәргә теләсәгез, бергәләп 24 октябрь көнне сәгать 12-дә Салих Сәйдәшев исемендәге Дәүләт зур концерт залына импровиз рояль концертына рәхим итегез. Коллективның сәнгать җитәкчесе профессор Александр Маклыгин импровизация һәм гомумән джаз турында күп кенә кызыклы мәгълүмат җиткерер. Концерт
концертны Пушкин картасы буенча да карарга була. 19 октябрьдә Актаныш районы Туган якны өйрәнү музеенда герләр төрле үлчәмнәр дип аталган күргәзмә ачыла. Анда төрле үлчәүләр, өстәл һәм илмә тәлинкәләре, герләр, йөк төягечләр тәкъдим ителә. 20 октябрьдә Болгар дәүләт тарих архитектура музей тыюлыгының Болгар цивилизациясе музеена килүчеләрне кызыклы күргәзмә көтә. Ул Идел Болгарында савыт-саба барлыкка килү тарихына һәм аны әзерләү технологиясенә багышлана. Күргәзмә агач кәсәдән фарфор тәлинкәгә кадәр дип атала. Анда музей фонды коллекцияләреннән төрле гасырларда ясалган савыт-саба тәкъдим ителә. 22 октябрьдә Алабуга дәүләт музей тыюлыгының хәзерге заман этнос сәнгате музеенда Россия Федерациясенең атказанган рәссамы, СССР рәссамнар берлеге әгъзасы, Россия сәнгать академиясенең мактаулы әгъзасы Раиса Лысенинаның шәхси күргәзмәсе ачыла. Күргәзмәдә 86 эш, графика һәм скульптура әсәрләре тәкъдим ителә. Аларның күпчелеге православие темасына багышланган. Графиканың төп жанрлары авыл һәм шәһәр пейзажы, шулай ук көнкүреш рәсем. Мәдәниятле халык, бай халык, мәдәният, сәнгать казанышларын, гореф-гадәтләр, йолаларны яхшырак белим дисәгез, театр, концерт, күргәзмә залларына рәхим итегез. Санаулы еллар içinde нәни тамашачыларның иң якын дустына әйләнгән Шаян ТВ каналында тагын бер күңелле яңалык. Шаян ТВ балалар каналы дизайн телеканалы телепрограммы номинациясендә Россиянең телевизион TF Kids 2021 милли премиясенең финалына чыкты. Соңгы нәтиҗәләр бүген 18 октябрьдә билгеле була. Яңалыклар чыгарылышын дәвам итәбез алдагы минутларда. Иннополиста тагын бер яңалык. IT-программистлар университетыннан махсус репортаж. Йорт хайваннарын кош-кортны йогышлы чирләрдән ничек сакларга? Җавабын Россельхознадзорның республика идарәсе дәүләт ветеринария күзәтчелеге бүлек җитәкчесе Идрис Гатин бирә. Эфирда Татарстан яңалыклары дәвам итәбез. Иннополиста тагын бер яңалык. Университет җитәкчелегендә 4 аяклы роботлар эшли башлады. Алар Россиядә шундый төрдәге беренче роботлар. Беренче тапкыр 4 аяклы роботлар эшләнде. Аларны Иннополис университеты галимнәре һәм студентлары җыйды. Бу әлегә Россиядәге иң яхшы эшләнмә. Интернет һәм интерфейс аша роботларга команда бирергә, төрле хәрәкәтләрне көйләргә була. Вот она непосредственно плата управления дополнительная, которая была разработана. Безнең Иннополис университетында турдан-туры идарә итү роботлар эшләнде. Микроконтролерларның һәрберсе виртуаль девайс булдыра. Алар аякларга беркетелә. Алар белән идарә итәргә мөмкинлек бирә. Эшләнмә компактлы, тиз идарә ителә. Шуңа күрә аны кеше үтеп керә алмаган урыннарда, куркыныч объектларда һәм коткару операцияләрендә кулланалар. Ул юл күрсәтүче эт вазифасында үти. Нигез итеп Хытай роботын алганнар, ә Россия роботлары арзангарак төшә. Она дешевле. Безнең роботларның бәяләре арзанрак. Без HD принтерын кулландык. Күп кенә детальләр пластикадан ясалган. Тиздән роботларның аяк табанына датчиклар киләү, динамик хәрәкәтләнү җайланмасы белән җиһазландырырга ниятлиләр. Фәнис Мөхәммәтов, Илдар Галауддинов, Татарстан яңалыклары. Игътибарыгызга актуаль әңгәмә сәхифәсе тәкъдим итәбез. Малларны кышлатуга күчерү вакыты, хайваннарны, кош-кортны йогышлы чирләрдән ничек сакларга, төрле авырулардан прививка ясатуның торышы нинди, халыкны сыйфатлы ашамлыклар белән тәэмин итүдә Меркурий системасы ничек эшли, Россельхознадзорның республика идарәсе дәүләт ветеринария күзәтчелеге бүлек җитәкчесе Идрис Гатин Татарстан радиосы студиясендә шушы һәм башка актуаль сорауларга җаваплар бирде. Идрис Мөдәрисович, кыш гриппы таралу куркынычы юкмы? Безнең кыш гриппы белән республикада благополучный дибез инде. Тыныч, әмма ләкин безнең күрше күләндә без хәзер бу җырда. Күрше Самара өлкәсе, Оренбур өлкәсе, Пермь крае, Саратов өлкәсендә тирә-якта һәр бер регионда бүген кыш гриппы теркәлде. Рәсәй буенча әйтсәк, 11 төбәктә 27 бүгінгі күнге кыш югары патогенны кыш гриппы теркәлде. Без бу тирне булдырмау өстендә бик эшне алып барабыз. Чөнки былтыр кабатланды. 2 ел рәттән
Кыш гриппы безнең республикада булган быел ничек кенә булса да булдырмаска. Чөнки үзегез беләсез, ел былай да авыр, корылык, азык мәсьәләсенә килгәндә дә, аннары пандемия бер яктан битендә халык арасында авырлык тудырды, әле ул дәвам итә. Аннан соң күз менә ничә ел былтыргы елны алсак, былтыргы елны менә беренче безнең вспышка Татарстанда 30 сентябрьдә теркәлгән бу районында. Көзге якта әле безнең октябрь айы кирдегенә, октябрь-ноябрь айында хәзер читкә җылы якка китүче кышлар, алар шундый аларның рефлексы безусловно дип сөйлибез инде. Күбрәк тә китәр алыннан җыелып, зур фабрикалар тирәсенә, каз тоткан хуҗалыклар, маллар, фермер хуҗалыкларымы, или эшкуарлар, тавык мясный направленный бройлерлар фабрикалар тирәсендәме алар җыела. Шуңа күрә бигрәк тә уяу булырга кирәк. Транспорт керүне кешеләр белән кеше бит тарату безнең. Кешеләр авырмаса да без үзебез авырмыйбыз бу авыру белән. Әмма ләкин кеше үзе аяклары белән транспорт аша, азык буенча, аннан соң фабрика тирәләрендә безнең күп кенә менә шул китә торган кышларны күзәтергә кирәк. Аларны берәм әгәр үлгәннәре булса, лабораторияләргә сузмыйча гына тиз арада тикшертергә кирәк. Тикшерү алып барырга без һәр вакытта уя булырга тиеш бу мәсьәлә буенча. Бердәм булып, әгәр ветеринар белгечләр генә түгел, безнең белгечләр генә түгел, бөтен хуҗалык җитәкчеләре, инвесторлар шушы мәсьәлә буенча көндәлек эш алып барсалар. Малларда лейкоз чирен бетерү буенча эш ничек тора? Безнең хәзер менә 19 елдан бирле без шундый дәүләттән безгә җиткерелде инде поручение дибез инде лейкозны бетерү, лейкоз булган хуҗалыкларны аларны оздоровить итү мәсьәләсендә хәзер эшләр алга бара, эшләр алып барабыз. 21 ел безнең мин аны әйтеп үтәсем килә, лейкозга каршы көрәшү елы дип тә атадык. Моны ветеринарның баш идарәсенең Алмаз Габдрәүповичның еллык нәтиҗә 20 елга нәтиҗә ясаган вакытта атады. Без бу эш юнәлештә алып барабыз, әмма әкертен бара, сүлпән бара. Аны бер генә елда да, 2 генә елда гына бетереп булмый лейкозны. Шуңа карамастан бу юнәлештә эш бара. 19 елга чаклы безнең 62 хуҗалык санала иде. Бүгенге көндә инде безнең 200дән артык хуҗалыкта алар саналар безнең неблагополучный дип саныйбыз инде вирус буенча, бу лейкоз сыерларның вирусы, лейкоз вирусы буенча. Монда аерым эшләр алып барыла, айыру сыерларны лаборатория иртә тикшерүләр, ПЦР исследование дибез инде малатняктан яшь малдан ук яңа туган бозаулар 15 көнлекләрдән 30 көнлекләрне алып, канны тикшереп, алдан айырып, әгәр инде ул тана бозавы лейкоз күрсәтә икән, аны калдырмыйлар нәселгә. Бу эш ясалма ырыкландыру яхшы гына нәтиҗә бирә. Аннан соң инде бүтән тирис белән эшләү, ветеринарий таләпләренең аның күп үзебезнең бар, безнең инәләр белән эшләү инде теге вакуум одноразовый дибез инде ина белән эшләү һәм башкалар. Менә аннан соң теләсә каян мал алмау, тикшерелгән генә лейкоз булмаган хуҗалыклардан, өлкәләрдән, төбәкләрдән нәселгә алып кайту безнең контрольдән чыкмый. Җәен дуңгыз чумасы очраклары теркәлде. Хәзер хәл ничек? Безнең 20 елның декабрендә, 20 декабрендә беренче очрак булган кыргый дуңгызлар арасында бу Алабуга районы национальный парк дип biz инде. Бу федеральное значение паркта. Аннан соңгы очракны гына әйтеп үтәсем килә. Безнең хәзер республика карантинны
bitirdik, карантин төшерелде, республика санала безнең благополучный, соңгы очрак булды безнең Яңа Чишмә районында, Красновидово дигән охот хуҗалыгында. Но моның белән тынычланырга ярамый, чөнки ул кыргый дуңгызлары аларның битендә бер тәүлеккә 75-80 километрга хәлле йөри үтәргә мөмкин. Кыргый дуңгыз өчен бигрәк тә шик куелмаган. Күрше күләндә безнең дуңгыз чумасы турында Рәсәй буенча 1-2 генә сүз өстәп әйтәсем килә. 28 регионда 200-дән артык вспышка бар. Без шуны әйтәсем килә, менә югары патогенлы грипп буенча да, аннары дуңгызларның Африка чумасы буенча да без бүгенгә блокадада. Уяулык һәрбер бездән дә уяу булырга, таләпләрне, ветеринария, санитария таләпләрен үтәргә кирәк. Хайваннарга йогышлы чирләрдән прививка ясату өчен кемгә мөрәҗәгать итәргә? Менә 30 сентябрьгә инде шәхси хуҗалыкларда бүтән эшләр эшләнелде. Баш ветеринария идарәсенең мәгълүматлары буенча. Анда туберкулезга тикшерелә инде беренче чиратта. Аннан соң Себер түләмәсе ясала безнең имкар менә мин әйтәсе килә инде эремегезлек турында беренче чиратта. Чөнки сөт күн сайын сыерның сөте сауыла, күн сайын сатыла, аны кулланабыз, кайнатмыйча да кулланабыз. Шулай лабораторияләрдә бруцеллезга буендагы эшләүләрдән бирәк кешеләр дә чирли бруцеллез белән туберкулез бит инде ул безнең кеше өчен дә зарарлы, зыянлы авыру дибез. Лейкозда һәрбер сыер тикшерелә. Аннан прививкаларга килгәндә bütün прививкаларда ясалды. Хәзер инде эшне алып баралар крестьян фермер хуҗалыкларында, кемнәрнең менә аннан соң инвесторларның агрофирмаларда бу эш хәзер башланды. Көзге bütün противоэпизоотический мероприятиеләр үтәлә. План буенча һәрбер баш сыермы, сарык җенесеменә ат, дуңгыз шул исәптә һәрберсе дә контрольдә тора. Баш ветеринария идарәсенең. Һәрбер авылда безнең бар, аларның транспорт белән дә обеспечены. Вакцинага килгәндә вакцина безнең дәүләт тарафыннан да бушка да бирелгәне бар. Кайберләр инде аның түләүле, шуңа күрә аларның үзләренең прескурантлары бар. Халыктан җыела акча күпмедер күләмдә. Бу инде ул беренче генә ел түгел. Безнең һәрбер сыер тотучы, сарык тотучы, ат тотучы бу мәгълүмат һәрберсендә бар. Сөт, ит ашамлыкларының сыйфатын яхшырту өчен Меркурий системасы тиешенчә кулланыламы? Хәзер 100% нинди генә продукция булса да, ул бу инде сыр юга дип саныйм, әйтәсем килә. Сөт продукцияләре, ит продукцияләре, азык һәрберсенә Меркурий аша документ чыгарыла. Меркурийда анда Меркурий буенча ветеринар справен документны оформить иткән вакытта анда инде күрсәтелә справка благополучия дибез инде. Кайсы урыннан чыга благополучиесе, нинди вакцинациялар ясалган, аннан нинди лабораторный исследованиялар үткән. Һәрберсе дә анда минутына, секундына күрсәтелә, нинди транспорт белән китә, кайчан киткән, кем алып бара, кайдан чыккан, кем оформить итә. Ветеринар белгече аны оформить иткән вакытта аның күрсәтелә. Урамнарда, өйләр арасында, шәһәр башында, юл читләрендә, юл кырыйларында сатып торучы юн дибез инде аны менә. Дуңгыз ите бигрәк тә беренче чиратта, тавык итләре, сыер сөт, кайнатылмаган сөт һәм башка азыкка килсәк тә, аларның берсендә документы булмый. Күпчелек очракта документы булмаган, аның каян чыкканын белмиләр, нинди төбәктән килгән. Бу сатып алу катгы тыела. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Актуаль әңгәмә сәхифәсенең кунагы Россельхознадзорның республика идарәсе дәүләт ветеринария күзәтчелеге бүлек җитәкчесе Идрис Гатин булды. Әңгәмәне Идел Кыямов алып барды.
Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Хөрмәтле телевизор караучылар, коронавирустан прививка ясатырга онытмагыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Ә без сезнең белән сау булашабыз. Берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Бездән аерылмагыз.